Башкорт халкының гадәтенә кергән үзенең тамырын җиде буынга кадәр белергә һәм шушы буын кешеләр белән туганлашып, дус иттереп яшәргә. Шушы гамәлне тормышка ашырым дип, мин дә үземнең тамырларны эзләп, республикага да Уфага, архивка барып, архив материалларын да чукынып, үзебезнең затны, гирей затын izlep табып, 13-нче буынга кадәр үземнең ата-бабаларымның тормышы белән танышып, үземнең шәҗәрәмне төзедем. Шуннан соң республикада конкурска барып, за доскональное изучение своей родословной дип, онда миңа диплом, 3-нче дәрәҗәдәге диплом бирделәр. Масана рәхмәт үземнең эшемне дәрәҗәләгән өчен. Безнең зат, гәрәй заты, безнең тирә-якта бик күп авылларда таралганнар алар. Бигрәк тә нык иттереп Иске Әткүл дигән авылда күбесе яши иде, әмма ләкин зона затоплениягә эләгә дип ул авылны күчерделәр. Бик анда әкәмәт күп иде халык, безнең тугандашлар. Үземнең зат буенча шуны әйтәм, безнең зат Гәрәй заты вакыты белән бик батыр затта булган. Чөнки минем ата-бабамнардан пра-пра-прадед була инде Мурат Хоҗа Сынзангеров, Мусагитов 1812 елгы Ватан сугышында башкорт атылары белән бергәләшеп, аның Заурят Харунжи булган званиесе Парижга кадәр барып җитеп, Парижда үзенең атын эчереп, кайткан вакытта 2 көмеш медаль алып, берсе аның за взятие Парижа, икенчесе память Отечественной войны 12 года 2 медале булган. Шулай итеп, аның балалары үрчеп китеп, хәзер менә мин үземнең шушы архив белешмәләренә таянып, үземнең шәҗәрәмне тагы киңәйттем. Менә шушында тора ул. Киләчәктә шуны телим инде, безнең затта булган кешеләр үзенең тамырын, шәҗәрәсен онытмасыннар. Шушы үзебезнең ата-бабалар рухында балаларын, оныкларын тәрбияләп, матур иттереп, илебезне, туган ягыбызны юрата торган балалар үстерүләрен теләп калыр иде.